Мәктәпләрдә капиталь ремонт үткәрү буенча республика программасы кысаларында Мөслим балалар сәнгать мәктәбендә ремонт төзекләндерү эшләре җәелдерелгән. Төп төзелеш чараларын Мөслим хуҗалык ара төзелеш оешмасы җәмгыяте үткәрә. Бинаның тышкы ягы танымаслык булып үзгәрәчәк. Фасад өлеше Алькабонт дип исемләнгән заманча төзелеш материалы белән тышланачак. Ичке коммуникацияләр дә тулысы белән төзәтелә. Виды работы замена кровли полностью. Внутри отделочные работы полностью будем менять ушамерный шивес, отделка помещений. Определенный будет свой дизайн красивый на первом и на втором этаже. И полностью будет меняться система отопления. Күп еллар бина тәрәзәләре аша кар, яңгыр сулары үтеп, тәрәзә төпләре, йөзлекләре таушалуга китергән. Аларны заманча уңайлы пластик тәрәзәләргә алмаштыру югары темплар белән башкарыла. Расланган дизайн проект буенча бинаның эчке өлеше коридорлар яңарыш кичерәчәк. Мәктәбебездә бүгенге көндә җылылык, су системалары бик начар хәлдә, идәннәр. Шуңа күрә инде безнең сметага кертелгән су турбаларын алмаштыру, җылылык системасын үзгәртү, түбә алмаштырыла. Шулай ук инвалид балаларга доступная среда программасы буенча безнең инде мөмкинлекләр тудырылачак. Балаларга бүтән мөмкинлекләре, уңайлыклары булган мәктәбебездә Алла бирсә 1 сентябрьдә укуларыбызны башларбыз дип өметләнеп калабыз. Бина тулысы белән заманча корылгач, мәктәп янында төзекләндерү максатка ярашлы. Мәктәп территориясендә брусчатка да яңадан түшәлә. Яңа уку елында җирлегебез талантларын әзерләүче сәнгать мәктәбе өр-яңа бинада күпсанлы укучыларын кабул итәчәк. Светлана Фазылова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе.